жеңіл болса да бик жеңіл түгел икән. 2 көн буена, 3 көн буена тора алмыйча ятырга туры килде, хәл булмады. Бер нинди дә моны грипп белән дә, ОРВИ белән дә чагыштыра торган түгел, бу бары тик бөтенләй башка. Бик жеңіл дип әйтмәс идем, жеңіл формада кичергән очракта да барыбер авыррак. ОРВИга караганда яки анда гриппка караганда авыррак булды. Нәрсәдән авыр? Хәл юк. Иртән торасың, юынасың, инде хәл бетә, барып ятасың. Сулап булмый, шәһәр фатирында һава җитми. Без инде урманга чыгып китә идек, урамга чыгып китә идек, кашып кына булса да һава сулап кергәч, әзгенә җиңеләя иде. Һава җитмәгәнлектән булырга кирәк, баш кысып авырта. Анда кичкенә баш киеме кигән шикелле, башны кыршау белән кыскан шикелле шулай итеп авырта. Ничек дәваландык? Безгә инде беренче көннән үк врач шалтыратты өйгә килмәячәкбез диделәр. Әлбәттә, ансы белән бер нәрсә әйтеп булмый, чөнки йогышлы авыру, куркыныч авыру, телефон аша дәвалауны билгеләделәр. Көненә 4 мәртәбә альбедол эчәргә, 1 мәртәбә сумаймет эчәргә 6 көн дәвамында, һәм гликферон белән борынны чайкарга, хлоргексидин тәкъдим иттеләр авызны чайкарга. Ләкин ул хлоргексидин авызның бөтен эшен бозып бетерде инде. Теге үләсең килмәсә, андай бер риза буласың дип, без аңа риза булдык инде. Һәм монда алга китеш кайчан сизелә башлады? Ничә көннән соң сезнең инде терелдем дип әйтә алдыгыз? 6 көн дәвалау курсы менә 6 көн дәвам итте. Һәм 6нчы көнне инде мин мәктәп бөтен даруларны эчеп бетердем, хәзер нәрсә эшләргә. Аптырап каласың икән анда, ләкин хәлләрне әле бик әйбәт дип әйтеп булмый. Ул дәвалау курсы беткәннән соң да шулай ук һава җитмәү, каядыр 8нче, 10нчы көннәрдәдер әзрәк кенә җиңел була башлады. Инде авырып бетергәнгә каядыр менә 3 атна вакыт үткәндер, мин хәзер дә җиңел дип әйтмәс идем. Хәл бетү, нәрсәдер менә үзеңне әллә ничек сәер хис итү әле һаманда бар ул. Һәм ул әле тиз арада бетмәстер дә, чөнки организм бит әле көрәшергә тиештер. Чулпан, сез үзегезнең тарихны сөйләсәгез иде. Белгәнемчә, сезгә коронавирус дигән диагноз куелмады. Һәм гомумән ничегрәк барды әлеге процесс? Нәрсә белән очраша гомумән кешеләр әлеге вирусны эләктергәннән соң? Миңа коронавирус дигән диагноз куелмады, әмма ләкин үземнең этлегем белән мин аны тапшырып расладым коронавирус белән авыртканымны. Беренче көннән нәрсәгә эләгәсең? Бу авыру белән үзең булып каласың. Врач килеп мин чакырдым, минем 2 көн температурам булды, 2нче көнне мин табиб чакырдым. Ул килде дә, аха, синең монда үпкәләрең сулышың начар, әйдә син дип миңа иң көчле антибиотик калдырып китте. Ләкин вирусный инфекция икәнен беләм бит, менә төп хата да дип уйлыйм мин шу дәвалануда, һәм гомумән вирусный инфекция белән бактериальный инфекциянең нәрсә икәнен халык аңлап тормый. Һәм менә бу турыда социальный роликлар булган булса, бу авыру башланганда, бәлки җиңелрәк тә үтелгән булыр. Чөнки беләм, авырмыйм әле дип антибиотик эчеп йөргән кешеләр дә бар икән, әйме? Мин аны эчмәдем, мин бары тик су эчтем, шул кушылган витаминнар эчтем. Һәм 6 көн шулай булды инде, миңа алай шалтыратучы да булмады врачлары, килүче дә булмады башка. Әйтәм, мин дә менә беренче көнне үк асуга шалтыраттым, синең ничек анда нәрсәләр эчтең дип. Ләкин кеше нәрсә әйткән, менә күршемә шушы әйбәт әле дип, мин дә шуны эшләргә җыенмадым инде. Әзрәк уйлабрак үзеңнең организмны синнән башка бер кеше дә белми, хәтта 5-10 минутка килеп киткән табиб та белми аны, әйме? Син ничегрәк үзеңне хис итәсең, шуннан чыгып дәваланасың дип. Без менә шулай дәваландык. Ирем дә авыртканда, ирем дә шулай дәваланды. Ул үзенә нәрсә кирәген белеп, аның башка чамасы да юк, чөнки без табиб чакыргач, безгә табиб килде, травматолог студент, чөнки табиблар юк, авыртып киткәннәрме, чакыруга менә шундый студентларны җибәргәннәр. Ул инде бала. Гафу итегез, сез тест тапшырдыгызмы? Шул ук мәсәлән томография үттегезме? Һәм аларны үтеп булайдымы? Менә ничегрәк барды әлеге процесс? Гадәттә бит кешеләр ниндер симптомнар туа башлагач, беренче чиратта шул тест турында уйлый һәм томография ясаргамы юкмы дип. Менә бу яктан ничегрәк булды хәлләр? Тестны без әлбәттә әйттем ишене, мин тест бирдем, үзебезнең поликлиникада бирдем, былай да бирдем, миңа берсе аның бар диде, берсе юк диде. КТга килгәндә
Беләм, икенче температурасы күтәрелеп, икенче көнне КТга язылырга дип чабучылар да бар, һәм КТ үтүчеләр дә бар. Шуңа да аның бәясе хәзер 5000-гә менде бит инде әйме. Мин дә инде шалтыратып карадым, ләкин анда 2 атна көтәргә кирәк иде һәм иртәнге 4тә барасы ул КТны үтәргә. 2 атна түгел, 1 атна көтәсе. Һәм соңыннан тагы укып, нитеп белгәчтен миңа аңлаттылар инде, ул коронавирус вакытында КТ да ул соңыннан гына күрсәтә, башта ук күрсәтми дип. Булай шуңа мин тынычландым һәм башка эзләмәдем. Булай шул ук көнне КТга берничек тә барып эләгеп булмый. Һәм без белгечкә дә сорау бирик әле. Рената